Бүгін Қазанда ел тотары рейтингында жеңушілерін атадылары. Бұл бәйгені миллиард тотар сайты ұйыштырған конкурста 35 номинация ең яқшы тотар дизайнері, тотар фильмі, туған тіліні үйрені бойынша ең шәп проект һәм башқалар. 2 ай давамында олар үшін сайтта онлайн тауыш беруде 128 мең кіші қатнашқан. Аннары білгішлер, ғалимлер, жәмәғат эшлеклеләре бірінші унлықны сойлаған. Бүгін түрлі номинацияларда 35 кіші бүлекләділер. Олар тотарның үз яңын yoqlab, даими чыгыш ясаган Яңа Гасыр телерадио компаниясы генераль директоры Ишат Аминовны билгеләп үттеләр. Ул Дәүләт Советында Семни тапшыруында милли мәнфәгатьләрне күтәрә. Хезмәттәшебез заман көзгесе тапшыруын алып баручы Илзира Юзаева Тотар хатын-кызы номинациясында җиңде. Аның өчен 10 мең кеше тавыш биргән. Бу халыкның ышанышы. Мин аны шулай итеп бәялим. Һәм мин менә юл буе барганда әле уйлап бардым. Асабиландым инде, мен әйтәм, мин бу дәрәҗәгә, бу бүлеккә лаекмысың, юкмы? Шуны хәтле борчылдым. Шуңа күрә дә мин әйтәм, бу халыкның ышанышы. Һәм мин аны акларга тырышачакмын. Киләчәктә дә ала бирсә. Татар дөньясын үстерүне әйткәндә инде Илшатның эшенә әйтмәенчә китеп булмый. Һәм гомумән телекомпаниянең эше һәм үзенең шул күп зур бик мөһим эшне апарганы. Шуңа беренче бул, җиңүче бул. Шулай булырга тиештер. Бу проект белән без ничектер ачабыз исемнәр, ачабыз тарихны, ачабыз яңа кешеләр, аларның гомерен, ничек алар яшәделәр. Казанда сез иң гүзәл кеше икәнсез дип аталган әдәби әсәрләр конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Аны Казан утлары журналы белән Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе оештырды. Конкурска районнардан, Россия төбәкләреннән һәм Сирия белән Төркиядән дә 100дән артык иҗади эш кабул иткәннәр. Повесть, хикәя, шигырь номинацияләрендә 19 җиңүче ачыкланды. Аларга акчалата премияләрне бүген Марат Әхмәтов үзе тапшырды. Авторларның әсәрләре журналның гыйнвар сонында бастырылачак. Конкурсның максаты яңа авторларны барлау һәм таныту, әдәбият фондын укытучылар турындагы әсәрләр белән тулыландыру. Укытучыны без кабул итәргә тиеш, ул җәмгыятьнең рухи чисталыгы, сәламәтлеге күзгесе дип. Шуңа күрә укытучының роле ул мәгърифәт шәхесе. Аның җәмгыятьтә тәрбияви роле, белемгә юл ачу. Без үзебездә шаккаттык, мәгариф темасы, ул әле үздә бик күп киченә күп вакыйгаларны, шәхесләрне, тарихларны берләштерә икән. Һәм бигрәк тә быел балалар сөендерде. Егетләр дә күп булды, һәм алар төрле районнан булдылар. Безнең кыйммәтләр икенче төрлегә әйләнеп бара, ләкин укытучы барыбер укытучы булып кала. Ул укучының күңелен, аның йөрәген ак биттән язарга тиеш. Без кыйммәтләр үзгәрсә дә, укытучы исемен аклап калырга тиеш. Шул мәсьәләне күтәрдем.